алейкум рахматулла баракату. Хөрмәтле безнең сәхифәнең язучылары. Бүген һеҙгә вәгъдә иткәнсе без тураһында тура эфир үткәрәбез. Безнең тура эфирҙең темаһы бер көндә нисек намаҙға өйрәнергә. Һәм һеҙҙең алдығыҙҙа Дим ҡасабаһындағы Мәҙинә мәсетенең хәҙрәте Хәбир хәҙрәт һеҙгә бөгөн аңлатып үтәсәк. Безнең эфир 24 сәғәт буйы аҙаҡтан безнең сәхифәлә уны ҡарарға була, унда буласаҡ һәм аҙаҡтан да беҙ уны беҙҙең яҙыуыбыҙҙы һеҙгә теләгегеҙ булһа ебәрә алабыҙ. Хәбир хәҙрәт, әссәләму ғәләйкүм. Алейкум сәләм, рахматуллахи ва баракатуһ. Әйҙәгеҙ башта башлап китәйек. Намаҙҙы ни өсөн уҡырға кәрәк? Ни өсөн үтәргә кәрәк, тип әйтәйек. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ҡәҙерле мусулман ҡәрҙәштәр, бөгөн һеҙгә намаҙ тураһында аңлатып киткем килә инде. Намаҙ ул ислам терәгенең икенсе шарты, ислам диненең икенсе шарты булып тора. Шуға ла Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡан әмерен үтәү бит инде был. Беҙҙең изге ғәмәлдәрҙән шутлана. Шуға ла намаҙыбыҙ һәр бер Аллаһҡа иман килтергән кешебеҙгә тейешле булып тора. Аңлашылды. Намаҙҙы бер көндә өйрәнергә буламы? Әлбиттә, намаҙҙы күп кешеләр уйлауынса бер ауыр бер ғәмәл дип күрһәләр ҙә, тойһалар ҙа, намаҙ ул еңел генә. Намаҙ өйрәнеү еңел генә. Уның бер ни ҙә ауырлығы юҡ. Намаҙҙың нисә шарты бар? Намаҙҙың дөйөм әйткәндә 12 шарты бар. Шуның 6-һы тышҡы шарттар дип шутлайбыҙ. Шутлана инде. 6-һы эске шарттары. Инде ул 6 тышҡы шарт асыҡлап китһәгеҙ? Тышҡы шарттарыбыҙ беҙҙең иң беренсе таҙалыҡ. Ислам динендә дөйөм әйткәндә таҙалыҡ бит инде. Шуға ла Аллаһ Тәғәләгә ғибәҙәт ҡылырға торғанда беҙҙең иң беренсе таҙарыныу, тәһәрәт алыу тип әйтәбеҙ инде беҙ. Һыу менән таҙарыныу. Шуға ла Аллаһ Тәғәләнең ҡушҡанын үтәп, пәйғәмбәребеҙҙең сөннәт ғәмәлдәрен үтәп, беҙ һыу менән дөрөҫ әйткәндә определенный тәртип менән таҙарынабыҙ икән, беҙ Аллаһ ҡаршыһында таҙа булып тормайбыҙ. Тимәк, беренсе ул тәһәрәтле булыу. Тәһәрәтле булыу, таҙа булыу. Икенсе шарт? Беҙҙең икенсе шартыбыҙ беҙҙең һыу менән таҙарынғандан һуң кейемебеҙҙә һәм уҡыған урыныбыҙҙа таҙа булырға тейеш. Әлбиттә, кейемдең таҙалығы физик таҙалыҡ ҡына түгел, кейемдә насар һүрәттәр булмаҫҡа тейеш, шуныһы ла иғтибарға алырға кәрәк инде. Төрлө яҙыуҙар, анда һүрәттәр төшөрөлгән, йәмһеҙ кейем булмаһын инде. Рәсемле булмаһа, яҡшыраҡ була. Шуға ла кейемдең таҙалығы һәм дә намаҙ уҡыған урыныбыҙ, анда хайуандарҙың бысраҡлыҡтары, балаларҙың бысраҡ ҡалдырған бысраҡтары, бәүел кеүек нәмәләр булырға тейеш түгел. Аңлашылды. Икенсе шарт, тимәк, таҙа кейем һәм урын. Урыныбыҙ һәм кейеме таҙа булырға тейеш. Өсөнсө шарт? Өсөнсө шарты беҙҙең ваҡыт. Намаҙҙың ваҡыты етмәйенсә, ул намаҙ беҙгә тейешле була алмай. Быны һәм һуңғараҡ та әйтербеҙ инде. Намаҙҙың ваҡыты еткән ваҡытта намаҙ беҙгә тейешле була. Шуға ла беҙҙең дөйөм бит инде 5 ваҡыт намаҙыбыҙ бар. 5 ваҡыт намаҙы беҙгә тейешле була, фарыз тип әйтәбеҙ инде ғәрәпсә әйткәндә. Фарыз була, уның намаҙҙың ваҡыты ингәс. 4-нсе шарт? Һәм дә беҙҙең 4-нсе шартыбыҙ беҙҙең ғәүрәтте ябыу тип атала инде. Ғәүрәт был ҡатын-ҡыҙҙарҙыҡы бөтөн тәне, ошо 2 бите күренергә тейеш һәм ҡулдары ҡапланырға тейеш. Әүрәт тигән ул тәнде ябыу. Тәнде ябыу,
Иригиттер өсөн инде. Ир-егиттер өсөн китапта язылһа кендиктің өттінен тубықтың астына қадар ябылырға тейіштехілі өдегеді ойлап қарағыз намазды теге бір тақтамал менен гына уранып укырга тимеген улай деп әйтелһәлә гаврат ере ир-егиттің кейіми матур булырга тиеш аның да каплы еңдәренә хәттем каплы булса тагында яхшырак була инде матур кейим кийлеп укырга тиеш ну хатын кызларга бул катгый рәвештә битте һәм колдар гына күренеп кала калган йөрегез бөтенләй ябылган булырга тиеш анда кирәкме әгәр дә кемдеңдер берәүдән безнең һәр азрак кына шундай теге катмарлы булырга мөмкин катын кызга киемем юк дип ниндәйдер бер мөселман киеме генә түгел анда үзегезнең нинди киемнәрегез бар каплай торган киемнәрегез бар шуны менән каплап матур итеп укыгыз да була баштан азактан үзегез яйдап уже киемнәрне табырга мөмкин инде Аңлашылды. Киләһе 5-нче шарт. Безнең 5-нче шартыбыз Кәгъбәгә борылып укый дип әйтәбез. Кәгъбәтулла был ябай һүз менән әйткәндә Мәккә калаһына юнәлү. Мәккә калаһына юнәлү безгә хәзерге вакытта ниндидер бер зур бер проблема түгел. Шуңа һәрбернең телефоны бар. Компасыгызды алаһыгыз да телефондан асаһыгыз да көньякты табаһыгыз. Көньяктан бер аз гына 20 градус дип әйтәйек примерно көнбайышка карай юнәләһегез дә шул юнәлештә торасыз. Аңлашылды. Йөзең менән шунда юнәлү. Направление дип атала. Был юнәлү генә. Анда гыйбадат кылмай кеше күп кеше яңгышырга мөмкин. Теге Кәгъбәтуллага гыйбадат кылам дип. Был юнәлү. Направление дип атала. Киләһе һуңгы шарт. Һуңгы шартыбыз безнең ният. Һәрбер изге гамәлебез безнең нияттән башлана бит инде. Изге нияттән башлана шуңа намазда ният төп шарт булып тора инде. Аңлашылды. Димәк, Хәбир хәзрәт ошо 6 тышкы шартты үтәү, гомумән без намазга тышкы яктан әзер дигәндә аңлата. Тышкы яктан ошо 6 шартты үтәһәк, без әзербез. Бу бик ябай гына. 6 гына шарт. Анда 100 түгел, 200 түгел, 1000 түгел. Шуңа бунда шул ябай гына шарттарды үтәп тә без үзебезне намазга әзерләйбез. Аллаһ Тәгаләнең каршына басып торабыз. Так, хәзер әйдәк эске шарттарга күсәк. Нинди эске шарттар? Эске шарттарга күскәндә безнең менә хәзер шулай дип әзерләндек бит инде. 6 шартны үтәнек, матур итеп, кабатлап үттек тә була инде. Тәһарәт гүсел алдык, таза кием кийдек, намазыбызның урынын әзерләнек матур итеп, гаврат ерләребезне яптык, матур киемдәр кийдек, Кәгъбәтуллага борылдык, Мәккә калаһына борылып тордык һәм ният әйттек тә, ният әйткәндән һуң тәкбир дип әйтәбез инде. Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең намазга әзерлегебезне күрһәтеп, эстән дә, тыштан да тазарынып, Аллаһу әкбәр дип әйтү. Аллаһу әкбәр дип аны бөтен кешеләр әйтә. Моның авырлыгы юк. Шуңа күрәткәндә була инде, хатын-кызлар айрыла ирдәрдекенә караганда. Ирдәр ике кулдарын ябай гына рәвештә тотып, ниндидер бер анда нәмә эшләргә кирәкмәй, артык хәрәкәттәр. Ике кулыгызны ошо дип алга куеп, Аллаһу әкбәр дип ирдәр кулактарының йомшагына тияләр. Аллаһу әкбәр. Баш бармак менән Аллаһу әкбәр дип тияләр дә кулдарын бәйләйләр. Менә шу Аллаһу әкбәр дип әйтү безнең эске шарттың беренче шарты булып тора. Хатын-кызлар улар булай дип кына яурынына кадәр дип күтәреләр инде. Бу Ханафи мазхабы буенча дип Аллаһу әкбәр дип күтәрделәр дә кулдарын түшләренә куйдылар. Бу беренче шарт. Так, икенче шарт. Икенче шартыбыз безнең тура басып тору. Тура басып тору безнең намазның икенче шарты булып тора. Шуңа намазда торганда тура басып тору безнең тиешле. Менә торып та күрһәтергә мөмкин. Хатын-кызлар шулай торһалар, башыбызны сәҗдәгә киткән ергә карайбыз, аска карайбыз, башыбызны иңкерәп, матур итеп, тайнак кына булып торабыз. Хатын-кызлар түшләренә куйһалар,
ирдәребез Аллаһу әкбар дип кулларын баш бармакларына колактың йомшагына тейгәндән һуң уң кулды булдың өстенә куеп, ошо тренен бәйләп, менә ошо йомшак нәзек ердән кулын ошо киндектең астынарак төшерергә тырышырга тиешбез. Ошо төшерәбез дә, ошолай дип торган хәлдә без тура басып тору кайдаһын үтәбез. Аңлашылды. Һәм дә безнең дәвам итәбез. Өченче шартыбыз Коръәндан берәй аят уку. Коръән Кәримдән берәй аят уку дигәс, анда иң кыска, иң еңел сүрәләребез бар Коръән Кәримдә. Һәм дә шул Коръән Кәримдә язылган сүрәләрдән бер икәүһен өчәү укыла инде бездә. Кәүсәр сүрәһен я булмаһа Ихлас сүрәһен иң еңел ятлана торган, иң кыска сүрәләребез, шуларны ятлап алганда, шуларны укып үтү. Мәсәлән, әгәр дә кеше яңа гына менә дингә килгән икән, ул бер гарәпчә һүз дә әйтә алмай. Менә мәсәлән, урыс кызлары, менә алар дингә киләләр дә, берниндәй дә менә телдәре әйләнмәй. Уларга нисек? Ул вакытта нисек? Уларга әгәр дә Коръән Кәримде бик тә үзләре ысынбарлыкта яңа гына килгән кешегә авыр әйтүе гарәп сүзләрен. Шуңа ла анда басып кына матур гына әйтеп, тыйнак кына булып торып, шул намаздың шарттарын гына үтәһегез дә, әгәр дә Коръән Кәрим әйтә алмагыз икән, Коръән Кәримдән бер һүзне лә әйтһәгез итә. Әлхәмдүлилләh. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин. Вот анда әз генә безнең һүзләребез бар. Ул уны хәзер табу авыр түгел. Ул бөтен җирдә лә бар ундай һүзләребез. Ләкин менә зикрҙәребеҙ, субханаллах, шулар бит безнең Коръәндә лә бар. Коръәндә булган һүзләр әйтелергә тиеш намаз эсендә. Әлхәмдүлилләh, субханаллах дигән һүзләребезне әйтеп тә үтәгез, намазыгыздың шартын үтәгез. Өченче шарты булды инде. Өченче шарт, киләһе шарт. Киләһе дүртенче шартыбыз безнең руку, билдән бөгелү. Билдән бөгелү, буны күрһәтеп үтәйем. Билдән бөгелү, ул безнең катын-кызлар безнең тыйнак булырга тиешләр, алар матур гына әйтеп, тубыктарның өстәренә ике кулларын куеп, тубыктарның өстенә кулларын куеп, ошолай ярым гына бөгеләләр. Полностью алга эйелмәйләр алар. Тамам эйелмәйләр, ошолай гына бөгеләләр дә. Тору ошолай бөгелеп тору рукух дип атала. Бу катын-кыз ошо шартын үтә инде, дүртенче шарты. Ир кешеләр куллары менән тубыкларының üstüne koyup, tutup tubukların alga nögetip bögüleler, oşo tire ayağımından bilinin arasında yakınsa 90 gradus sebeytey, 90 gradus bulgan deyiş. Hadi matur edip alga eğildiler. Bu rukukka turu. Rukukka torduğunuz iken hep 4. şartında ötenigiz namazı kıldan. Ошо рукукта торган сакта бер неме әйтергә кирәкме? Или былай гына торагыз да? Былай гына торһаң да була, әгәр дә белмәһәгез. Бу бит без әле намазны башлап кына торабыз. Намазның башы гына. Әгәр дә намазның эсенә керә башлаһагыз, анда махсус дугалары бар. Шуларда әйтеп үтәсегез иншаллах. Шуңа анысы кирәк, буны кирәк икән, тигеләй ярамай, булай ярамай икән дигән уйлар туа башланы икән, аларны ситкә куеп торабыз. Без әле намазны башлап, намазның тейешле шарттарын гына үтәйбез әле. Аңлашылды. Киләһе шарт 5-нче. 5-нче шартыбыз безнең сәҗдә. 2 тапкыр сәҗдәгә китү. 2 тапкыр сәҗдәгә китүебез безнең аныһында гамәл менән күрәтәң яхшырактыр. Күз менән сәҗдә дигән һүзне капыл аңлап итеп булмай. Рус телендә лә әйтергә була инде, земной поклон. Земной поклон дип әйтәбез. Сәҗдәгә китәбез. Biz сәҗдәгә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен рукукка киттек бит инде шулай дип, хатын-кызлар ошолай гына киттеләр. Ирләр тулыһынча китеп, торабыз да турайып, шуннан һуң 2 тапкыр сәҗдәгә китәргә тиешбез. Ир кешеләр сәҗдәгә ошолай алгарак китәләр инде. Нәкъ алга түгел, һәм дә маңлайы менән ергә тияләр. Менә шулай. Аллаһу акбар дип Сөпүлде. Тагы бер күрһәтә. Тагы бер тапкыр сәҗдәне күрәтәм. Ирләрнең сәҗдәһе Аллаһу акбар дип ошолай дип берде киттек. Шуннан һуң әйләп кына торабыз. Шуннан һуң тагын да Аллаһу акбар дип ошолай дип маңлай менән, танау менән
иргә намазлыкка тыю. Хатын-кызлардыкы ирдәрдекенән айырыла, улар якынрак китәләр. Уларның терһәкләре ошо тубыкларына якын була һәм кулларын улар тыйнап кына итеп бергә йыйып, шулай дип китәләр. Сәҗдәгә киткән вакытта ошо ике кулыгызны куягыз да, шул ике кулыгызның баш бармак тәңгәлендә танавыгызда була инде. Ошо тәңгәлдә ошо дип матур гына итеп ергә ятагыз. Сәҗдәгә киткәндә аның нескәлектәре бар инде, күзегезне йоммагыз яхшырак. Әгәр дә башта укыганда күзегезне йомып җибәрдегез икән, аның ул намазы булмай. Аның зыяны бар дип куркмагыз. Аңлашылды. Һәм дә сәҗдәгә киткәндән һуң безнең әттәхиятта ултыру дип атала. Әттәхиятта ултыру. Тәхият нимә ул? Әттәхият ул дуга безнең. Әттәхият дуга, әттәхиятта ултыру дигәндә сәҗдәгә киткәндән һуң ултырыш. Менә 2 рәкәгать намаз өйрәнәбез бүгенге көндә. Шу 2 рәкәгать укыганда, менә беренчесендә ошо шарттарды үтәнек, беренчесендә һәм икенчесендә дә шул шарттарды үтәнек, дә иң адаккы ултырыш. Ултыру, бер ултыруның да үзенең бер үзенчәлекләре бар. Ир кеше ултырганда ул бадып вакай аягының үстенә ултыра, уң аягын бу намаз вакытында гына ултыру. Намаздан башка тыш вакытта үзегезгә уңайлы дип утыра инде. Намаз вакытында ултыру, ошо уң аяктың бармаклары шулай бөгелеп торырга тиеш инде. Ултыру. Әгәр дә аяктарыгыз бөгелмәй икән, ошо дип утырсагыз да бернинди дә зыян булмас. Үзегезнең мөмкинчелегегезгә, хәлегезгә карап утырыгыз. Ошо дип утырдыгыз, ир кеше шул булакай аяктың өстенә утыра. Булакай аяктың. Хатын-кызлар, улар аягының өстенә утырмай, аякларын шулай дип бер як ситкә ташлайлар икәүсендә. И ултырыштарына утыралар инде. Утырыштарына утыра, ике аякларын шулай ташлайлар да бер якка, шулай дип утыра инде. Матур итеп утыру безнең һуңгы шарты бер намазда. Ошолай ябай гына гамәлләр, ошолай ябай гына действиялар дип әйтәйек, үтәп без Аллаһ Тәгаләнең кушкан ислам диненең икенче шартын үтәйбез. Әттәхият ул дуганы ятлау гомумән фарызмы? Әллә фарыз түгелме? Әттәхият дугаһы. Әттәхият дугаһын бит нимә дип әйтәйек икән? Ул безнең фарызга инмәй, ә ваҗиб булып һанала. Безнең ваҗиб гамәлебез. Шуңа бында без намаздың ябай гына гамәлләрен күрһәттек. Һезнең ниятегез булырга тиеш, гомумән булай дип намазды дәвам итү түгел. Һезнең эсегездәге ниятегез намаздың тулыһынса шартларын ятлап, матур итеп, түгел итеп үтәү нияте менән башларга тиеш кеше. Әгәр дә булай дип кына өйрәнеп китһәгез, намаз камил була алмый инде. Тулыһынса була алмый. Шуңа намазды матур итеп укыр өчен, аның өчен бер генә көн, бер генә сәгать җитмәй инде безгә. Шуңа бу безнең намазыбызның ябай гына шартларын үтәп тә без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешү сәбәбенә ирешәбез. Хәбир хәзрәт, аңлавымса, тимәк, ошондай рәвештә башта, мәсәлән, әле кеше Фатиха сүрәһен ятлаганса, тәхият дугаһын ятлаганса, ошолай үтәргә мөмкин. Мөмкин, әлбиттә, мөмкин. Менә әттәхиятта дугаһын укыган сакта утыру дигәндә, тимәк, кеше тик тын алмай, тик кенә утыра. Әттәхият укыган вакытта утырырга тиеш. Менә әттәхият укыла, әйтәйек 2 минут. 2 минутта ла булмай, 1 минут була. 1 минут эчендә һин әттәхиятты укып өлгерәһең. Шуңа шул әттәхият укыган вакытты ултырып тору. Әгәр дә әттәхиятты белмәһәгез икән, шул вакытта ултырырга тиеш. Менә безгә өйрәткәндә бит иң башта ана шул ошондай форма менән без намаз укырга өйрәндек. Мин анда дип әйтәйек, үземне лактырып бирәм. Мин анда бер нәмә белмәйнем, намазның хәрәкәтләрен генә үтәп, шуның менән менә ошо, әлхәмдүлилләһ, ошо дәрәҗәгә килеп киттек. Онда намазның Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтә беләм. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер дип тә үзебезнең дә һүзләр кушайбыз. Бу бит намазга өйрәнеп йөргән кеше өчен ниндидер бер нәмә булырга тиеш түгел. Кыенлыктар булмаска тиеш. Ошо әттәхияткә дугаһына утыргач, адактан нисек намазды тамамлайбыз?
намазды әттәхиятта ултырабыз да, әттәхиятта укый белмәйбез икән. Мәсәлән, менә белмәйбез күбесендә. Шуңа шул әттәхиятта укыган вакытта ултырдык. Шуннан һуң сәлам менән намаздан сыгабыз. Сәлам бирү башыбызды иң тәүдә әүвәл уңга борабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Я булмаһа ассаламу алейкум дип кенә әйттегез дә итте. Шунда. Сәлам һүзен әйтү аурту. Аңлашылды. Так, тагы өстә торган һүзләрегез бармы? Өстә торган һүзләрем әлбәттә күп. Буның менән генә намаз тулыһынса аңлатып бетеп булмай, ул намаз бик теге исламдың терәге дип бушка гына әйтмәй бит инде. Исламды тотып торучы ул кылга дип әйтәйек. Кылга Аллаһ Тәгаләгә якынаюдың бер сәбәбе. Шуңа ла күп кешеләребез безнең аңһыҙ рәвештә насар гамәлдәр кылалар бит инде. Гунах дип әйтәйек инде. Аллаһ Тәгаләнең каршы булган нәмәләрне эшләйдәр бит инде күп. Шуңа ла намазды ла үҙегеҙҙең нәфсегеҙгә дип әйтәйек, ҡарышып эшләгеҙ. Ҡарышып эшләһәң, шул ваҡытта һеҙ еңерһегеҙ насар ғәҙәттәрегеҙҙе, иншаллах. Рәхмәт, Хәбир хәҙрәт. Һәм аҙаҡта тағы ла өҫтәп китһәгеҙсе, намаҙҙың 12 шартынан тыш тағы ниндәй өлөштәре бар? Беҙ баяғы алдан әйтеп ҡуйырға кәрәктер тип уйлайым. Ниндәй тағы шарттарынан тыш мотлаҡ үтәй торған ерҙәре бармы, сөннәттәре бармы? Әйе, безнең намаҙыбыҙҙың беҙ әле 6 тышҡы шартын үттек бит инде. Шарт дигәс, был фарыз. Тейешле үтәлә торған обязательные действия дип әйтәйек. Рус әйткәндә лә әйбәт. Обязательные действия тышҡы шарттары булды һәм обязательные действия эске 6 шарты булды. Бөтәһе дөйөм 12. Һәм безнең унан тыш безнең сөннәт ғәмәлдәребеҙ бар намаҙда. Сөннәт дигәс, был Пәйғәмбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әфәндебеҙ безнең үтәгән ғәмәлдәр намаҙҙа. Ул бөтөн безнең йәшәйешебеҙҙә Пәйғәмбәрҙең сөннәтен үтәйбеҙ. Әгәр ҙә ана шуны белеп, аңың менән белеп эшләһәң, шул ваҡытта Аллаһ Тәғәләнең рәхмәте тағын да күберәк була. Белеп эшләһәң. Шуға ла намаҙыбыҙҙа ла безнең Пәйғәмбәребеҙҙең сөннәте күп урын алып тора. Аңлашылды. Ярай, беҙ айырым тура эфир тағы үткәрәбеҙ. Ошо сөннәттәр тураһында тағы ла аңлатып китербеҙ дип уйлайым. Алла бирһә, беҙҙең тура эфирҙә ҡатнашыусылар, һеҙҙең һорауҙарығыҙ булһа, бирегеҙ. Булмаһа, беҙ хәҙер тура эфирҙе тамамлайбыҙ. Бер минут көтәйек. Хәбир хәҙрәт, һеҙ шулай уҡ Мәҙинә мәсетендә дәрестәр алып бараһығыҙ. Ҡайһы көндәрҙә һеҙҙең дәрестәрегеҙ әйтеп үтһәгеҙ? Әлхәмдулиллах, Аллаһ Тәғәләнең әмерен үтәп, ошоғын үтәп, ошо мәсеттәрҙә беҙ Мәдинә мәсетендә бит инде дин биҫтәһендә дәрестәр алып барабыҙ. Әлхәмдулиллах, беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙарға дүшәмбе тип әйтәйек, понедельник сәғәт 10-дан 12-ға ҡәҙәр көндөҙ үткәрәбеҙ дәрестәр һәм дә кисен 6-нан 8-ға ҡәҙәр дә дәрестәребеҙ үтә. Дүшәмбе көнө, понедельник. Һәм среда, шаршамбы. Беҙҙең среда көнөндә тоже шул көндәрҙә, шул сәғәттәрҙә, сәғәт 10-дан 12-ға ҡәҙәр һәм дә 6-нан 8-ға ҡәҙәр дәрестәр үтәбеҙ. Дәрестәребеҙ ирекле рәүештә. Һеҙҙән беҙгә талап ителә теләгегеҙ генә. Аңлашылды, рәхмәт. Мында мына беҙҙең бер һорау бар. Нимә өсөн музыка харам тигән? Был бик йыш шундай һорау. Был әйбәт. Быны аңлатыр өсөн әйбәт. Был тура эфир беҙгә аҙ. Бының өсөн әйбәт. Айырым тура эфир үткәрергә. Айырым тема үткәрергә. Быны аңлатыр өсөн аны теге нимешләп харам дигәнгә туранан-тура определенный бер теге ҡәтғи бер генә һүҙ менән аңлатып булмай быны. Бының өсөн беҙ исламдың тарихын үтергә тейешбеҙ, вискина ҡарап. Тарихын һөйләгәндән һуң, шунан яйҙап, ошо заманға хәтлем килеп еткән заманыбыҙҙы беҙ тегене менән сағыштырып, ошолай итеп килеп, шунан ғына аңлатып буламы. Ә былай тотоп алып, ни өсөн харам тигәнгә яуап биреү бик еңелдән түгелдер. Аңлашылды.
Ярай, рәхмәт Хәбир хәҙрәт, беҙ эфиребеҙҙе тамамлайбыҙ. Алла Тәғәлә риза булһын. Ҡәҙерле беҙҙең дин ҡәрҙәштәр, һорауҙарығыҙ булһа, тағы беҙгә айырым яҙығыҙ, директҡа йәки беҙҙең телефондарға. Беҙ һеҙгә шулай уҡ яуап бирәбеҙ. Әссәламу алейкум, рахмәтуллаһи ва баракатуһ.